Карчык сискенеп уянып китте. Койдадыр пулялар сызгырганы, бомба шартлаганы. «Огонь по фашистам!» дип кычкырганнары ишетелә. Кахар суккыры, телевизор икән. Тиздән бөек җиңүнең 60 еллыгы җитә. Шуңа багышлап кино төшерәбез дип сөйләгәннәр иде. Төшергәннәр икән. Әкият бу, кино түгел. Карчык торып телевизорын сөндерде. Кабат балконга чыкты. Каршыдагы балкон буш иде. Ул да ялгыз ди. Ялгызлыкның нәрсә икәнен бик яхшы аңлаган карчык бер тапкырда күрмәгән картны кызганып куйды. Җылы аш, пешкән ризык белән сыйлыйсы иде үзен. Килешмәс. Җиһангире кайтып керсә, ул кайтачак. Җәмилә карчык әйткән иде диярсез, кайтачак. Бөтен күзәнәге белән тыя. Җиһангир исән, исән. Теге вакытта да 1943 елның язында берәү дә аның исәнлегенә ышанмады. Җәмилә Җиһангир исән, кайтачак, көтик диде. Бер көннән кайтып керде бит. 7 генә түгел, 77 күзәнәге белән тыя ул Җиһангирын. Җәмилә исән имен батальонга килеп җитте. Әмма Җиһангирны тиз генә очрата алмады. Колагының чите белән ишетте. Кайсыдыр аны заданиедә диде. Төне буе егетнең кайтуын көтеп, төрлечә хыялланып чыкты кыз. Имеш, Җиһангир аны күрә дә? Юк, ул Җиһангирны күрә дә. Тик очрашу кыз көткәнчә булмады. Дөресрәге очрашу бөтенләй булмады. Җиһангир аны бөтенләй танымады. Җәмилә шаккатты. Меңнәрчә чакрымнар үтеп, аны бер күрер өчен утка керергә дә әзер булган кызны егет танымады. Мондый хәл буласын белсәме, иртәгә үк башка җиргә күчерүләрен сорарга, монда 1 минутка да калмаячак ул. Тик кызга озак кайгырга туры килмәде. Җиһангир аулак урында саклап торып, Җәмиләне шатырдатып куйнына кысты. Иреннәреннән суырып үпте. Җебеп төште кыз, аяклары тотмас булды. Егетнең сүзләрен аңлый алмый интекте. Ничек килдең, җаным? Күземә күренәсең дип торам. Сагындым үзеңне, уйламаган бер генә көнем дә юк. Ут эченә кергәндә дә, дошман белән 100-100 очрашканда да сине уйлыйм. Ничектер көчем арта, үлем чигенә. Әллә нинди көчең бар синең. Җәмилә егетне бүлдереп үпкәсен җиткерде. Яраткач, сагынгач нигә хат язмадың? Моннан хатлар бик сирәк китә шул бәгърем. Юллап җибәргәннәрен дә алып барып җиткерә алмыйлар. Җәмиләм, бер-беребезне яратканны бер кемгә дә белгертмик. Безнең комбат бик коры кеше, яратуның ни икәнен гомумән белми. Сугыш мәхәббәт куерта торган урын түгел. Үзеңне, гомереңне кызганмыйча сугышырга кирәк. Сугыш беткәч яратырсыз ди. Бар белгәне шул. Безнең хакта белсәләр, айырырлар дип куркам. Сине яки мине башка җиргә күчерүләре бар. Алга таба күз күрер, пока очрашу урыны шушында булыр. Көнен берәр ничек белдерермен. Алдан ук әйтеп куям, кеше алдында син миңа бер кем түгел. Кырыс сүз әйтеп куюым мөмкин. Үпкәләмәссең. Риза инде кыз, риза. Бергә генә булсыннар. Гәүдәләрен күреп тору да җитә. Тик аларга озак театр уйнарга туры килмәде. Җәмилә килеп бер ай үттеме, аларның сирен расшифровать иттеләр. Бер-береңне үлеп яратып та, шуны ничек кешедән яшереп булсын ди. Мөхәббәт бит ул, ут, ялкын. Бар, яшереп кара син аны. Гашыкларны комбат үзе янына чакыртты. Егет белән кыз җитәкләшеп майор каршысына килеп бастылар. Хөкем карарын көтеп торган парк каршына килеп баскан комбат каш астыннан гына озаклап аларны күзәтте дә Җиһангирдан: "Яратасыңмы?" дип сорады. Тавышы кырыс түгел иде. Кыз аптырап башын күтәрде. Менә сиңа яратуның ни икәнен белмәгән кеше. "Яратам, иптәш майор", дип ярып салды егет. "Яраткач нигә аны монда ут эчендә йөртәсең? Яраткан кешеңне сакларга кирәк. Минем кебек үкенергә туры килмәсен." Мин дә сакламадым. Үзем белән кайда ут, шунда алып кирдем. Кал дисәм дә калмасын белә идем. Ут эчендә калсам, калам, синнән калмыйм дия иде. Ут эчендә калды да. Кешечә күмә дә алмадым. Теткәләнеп беткән гәүдәсен туфрак белән бергә җыярга туры килде.
Кан белән тоташ балчык күмдем. Шушы кулларым белән мәңгелеккә дип яраткан кешемне. Комбатның тавышы калтырады. Ул гашыкларга арты белән басты. Блиндаж эчендә тынлык урнашты. Бер кем бер сүз әйтмәде. Бераздан түземлеге беткән Җиһангир: "Китәргә рөхсәт итегез, иптәш майор", дип честь бирде. Комбат борылып карамады. Артка таба кулын гына булгады. Аның киң, көчле җилкәләре дерелди иде. Аннан соң Җәмилә белән Җиһангирның бәхетле көннәре башланды. Бер кемнән яшермичә, кайчан вакытлары булса очраштылар, сөештеләр. Шул кыска гына арада да бәхетле булдылар. Алар икесе дә бүгенге көннәренең вакытлы гына икәнлеген аңлыйлар иде. Иртәгә кемнең кайда буласын бер кем белмәй. Алар беренче чиратта ватанның азатлыгы өчен көрәшүче солдатлар. Аннан соң гына инде ир белән хатын. Әмма аларның бер-берсен сөюләре кимемәде. Һич юк, киресенчә арта гына барды. Кызга канатлар үскән кебек булды. Пулялар очкан, миналар сызгырган сугыш кырыннан аркасына яралы асып кайткан. Бер җире яраланмаган Җәмиләне күпне күргән сугышчылар да гаҗәпләнеп каршылыйлар иде. "Мөхәббәтегез саклый сезне, мондый яратуны үлем дә җиңә алмый икән", диешәләр иде. Бер-берсе өчен туган җаннар өченче затка җан өргәч кенә хәлләр кискенләште. Җәмиләне айваена карамыйча ауга кадәр озатырга бер солдат биреп, 3 айлык авыры белән илгә озаттылар. Ай, авыр булды аерылышу. Җәмилә: "Башка очраша алмабыз, күңелем сизә. Мин бер кайда китмим", дип елады да елады. Җиһангир: "Туачак балабыз хакына үтенеп сорыйм. Туган авылга кайтсын, бәгырем", дигәч кенә туктады. Хушлашып китәр алдыннан гына Җәмиләгә язылышу турында таныклык китереп тоттырдылар. Комбат кул куйган, бүләккә дип юлга бераз акча да тыкканнар. Җанының яртысын Җиһангир янында калдырып кайтып китте Җәмилә.